Моңарчы югалганнарда. Без малайны алабыз. Әти! Уолт! О, юк! Мин улым артыннан барам. Һәм мине беркем дә туктатмас. Ул безгә кирәк. Сезнең кешеләр безнекен тотты. Аны кире кайтарыгыз. Булмый. Син булдырасың. Шулай эшләсәң, без сине һәм Уолтны җибәрербез. Мин моны эшлим. Коралны бир. Мин аны үтерәм. Майкл, Син сүзеңдә тордың. Без дә сүзебездә торырбыз. Син бу көймәгә утырып 325 курсы буенча йөзәрсең. Мин әйткәнне эшләсәң, сине һәм улыңны коткарырлар. Сез кемнәр? Без әйбәт кешеләр, Майкл. Уолт, Әти! монда кил. Әйдә. Сабырлыгыгыз өчен рәхмәт. Беләм, алга таба нәрсә эшләргә икәнен берничә көн уйладым. Мин аңлап бетергәнче бернәрсә дә хәл итмәскә булдым. Сез мин белгәннәрне белергә хаклы. Димәк, бүтән серләр юк. Билгеле булганча, Майлз һәм аның 3 кешесе бер атналык утрауга килде. Ул нигә монда килгән түгел әйтә алсын өчен. Мин аны монда китердем. Без аның артыннан. Без моны белә идек инде. Булды, проблема шишелде. Аны кайчан бирәбез? Аны биреп булмый. Нигә инде? Чөнки мине алгач, аларның утраудагы кешеләрне үтерергә дигән боерыклары бар. көтегез. Хәзер ул безнең беләнме? Сез аны якларга җыенасызмы? Ул сезне үтергә теләде. Ул карап ташымчысы кем икәнен дә әйтми. Бу Майкл. Нәрсә? Минем караптагы шымчым Майкл. Гафу итегез. Бу кабахәтне җибәрү өчен 2 хатын-кызны үтерүчеме? Аннары утраудан качу өчен барыбызны да сатты. Шул Майклмы? Әйе, Джеймс. Шул Майкл. Хыянәтче. Беркемгә дә кичермәм. Минем рөхсәтсез башка беркем дә караптан китмәс. Мин аларны сезне куркытыр өчен кыйнамыйм. Гомерләрегезне саклап калу өчен. Бу кимәдә йөзеп киткән икәү белән нәрсә булган иде әле? Минковский белән нәрсә булды? Этәргечне төзәткәч, эшкә керешербез. Ә хәзер барыгыз да, җыелыгыз. Джонсон. Әйе, әфәнде. Монда җыештыр әле. Яхшы, әфәнде.